Hürmetli televizor караучылар, кичләрегез күңелле үтсен, һәм бу минутларда без сезне җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Инде бүгенге тапшыруыбызга безнең бер котлау хаты килде. Шушы хатны без иясенә җиткерербез. Исәнмесез Саба дулкыннарында эшләүче кызлар һәм егетләр. Сезгә авыр, ләкин мактаулы эшегездә зурдан-зур уңышлар теләп, сезнең тапшыруларны яратып тыңлаучы Сабадан Гөлфия хат яза дип башлана котлау хаты. Инде хат язуымның сәбәбе ул Мингәр авылында яшәүче яраткан кадерле әниебез Гайзулина Гөлия Гыйлемша кызының олы юбилее 85 яшь тулган көне. Табигатьнең бик матур вакыты, җиләкләр өлгергән, бар җирдә яшеллек, җылы кояш көлә күктән. Менә шундый матур, чәчәкле, кояшлы җәйне тагын да ямьләндереп, җәйнең үзе төсле әниебез 85 ел элек якты дөньяга килгән. Әниебез, иң яратканыбыз, сиңа нинди генә сүзләр, теләкләр теләсәк тә бик аз сыман инде. Күпләргә гади булса да, бүгенге көн безгә бәйрәм. Чөнки бүген әни туган, теләк-телик, бәйләм. Сокланырлык безнең әни, шат күңелле, тырыш, уңган. Без бәхетле, ярый безгә синдәй әни насыйп булган. Җир шарына аваз салган көннән бала өчен иң кадерле син ул әни. Белмим, ничек итеп кайтарырга сиңа кадерне. Кадерле әниебез, без сине олы юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, күңел тынычлыгы, тән сихәте, сәламәтлек телибез. 85 яшьлек гомер юлыңда ни генә күрмәгәнсең дә, ни генә кичермәгәнсең син. Әтиебез вафатыннан соң без 3 баланы аякка бастырырга тырышкансың. Кеше арасында ким хур булмасыннар дип, бер нәрсәне дә бездән жәлләмәдең. Безне кайбер аталы балалардан да бәхетле итеп үстердең, әни. Без моны гомердә дә онытмыйбыз. Әти дә, әни дә булдың безнең өчен. Үзең тырыш, намуслы, хезмәт сөючән булуың белән безне кеше иттең. Үзеңдә булган яхшы сыйфатларга гына өйрәттең. Аллага шөкер, без синең йөзеңә кызыллык китермәдек. Синең биргән яхшы төпле тәрбиягә тугры калдык. Хәзер өчебезнең дә гаиләләре бар. Үзебез, әти-әниләр, оныклар үстерәбез. Бик зур рәхмәт сиңа, әниебез. Рәхмәт сиңа, әни, барысы өчен. Сынмадың, сыгылмадың. Бик авыр чаклар булса да, нык тордың, егылмадың. Сиздермичә ятимлекне үстердең син, кеше иттең. Язмышыңа риза булып, зарланмыйча гомер көттең. Кеше яшьтән өйрәттең син яратырга эш, хезмәтне, барысы өчен Хак Тәгалә бирсен үзеңә хөрмәтне. Әниебез, син һәрчак ярдәмчел, сабыр, кешеләргә гел яхшылыклар гына эшләргә торасың. Сине авылдашлар да бик яраталар, хөрмәт итәләр. Күршеләрең белән дә дус, тату яшисез. Киләчәктә дә кылган изгелекләрең, яхшылыкларыңның әҗерен күрергә насыйп булсын. Сине оныклар, балалар да бик ярата. Әби диеп üzülеп торалар. Син балалар янында бала буласың, олылар янында олы була беләсең. Әниебез, киләчәктә дә гел шулай көләч, матур, ягымлы, ярдәмчел булып кал. Бер кайчанда хәсрәт күрмә. Көннәрең шатлык белән үтсен. Гомер юлларың озын булсын. Безгә һаман терәк булып, балалар, онык-оныкчыклар янәшәсендә урыннарың түрдән булып, исән-сау яшәргә язсын. Төпле киңәшләрең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Әни, пәйгамбәрләр нәселеннәнме син? Син фәрештәме әллә бу җирдә? Әллә Хава ана үз акылын бирде микән сиңа әҗергә? Йөзләреңдә рәхмәт нуры балкый, авызыңнан шөкер өзелми. Еллар үтә, ә син кояш кебек, картайганың да бит сизелми. Синең дә бит мең сынавың булган, сынмагансың, сабыр иткәнсең. Төрле чаклар булган, көч, тир түгеп, шушы көнгә килеп җиткәнсең. Югалтулар булган, кайгылар да, картаймаган әле йөзләрең. Син елмайган килеш бу гомернең нинди елларына түзмәдең. Без бәхетле әни син булганга, һәр мизгелнең газиз бу чагы. Узак еллар безне дәшеп торсын, төп нигезнең гаилә учагы. Юбилеең котлы булсын, әни. Бездән сиңа бары бер теләк. Исән сау бул, озак яшә, әни. Син бит әле безгә бик кирәк.
Иң изге теләкләр белән кызларың Әлфия, улың Дамир, киявың Фердинанд, киленең Ландыш, оныгыныкчыкларың, кода-кодагыйларың исеменнән кызың Гөлфия диелде котлау хатында. Хөрмәтле юбиляр, туган көн иясе Мингәр авылында яшәүче Гайзуллина Гөлия Гыйлемша кызы, сезне чын күңелдән без дә зур юбилей көнегез белән тәбрик итәбез. Һәм алга таба да саулыкта, сәламәтлектә, якыннарыгыз өчен һәр вакыт менә шундый кадерле кеше булып яшәвегезне теләп калабыз. Dünya bulgaç enikey barsı bula, biraz gına şiddet tırabız. Sina kaytkaş kına irkelenip, bişiktegi sabı bulabız. Bugün de biti enikey biz yeribiz, kanat aslarına sığınıp. Şeyingine bir de sulanmasın, biz kaytırбыз birge jıyılıp. Mürjelerden tağın tütün çığa, piş işinde temli beliştir. Zor zor itip bizge kisip dirdin, keşkenesi sinin eleştir. Bugün de biti enikey biz yeribiz, kanat aslarına sığınıp. Şeyingine bir de sulanmasın, biz kaytırбыз birge jıyılıp. Tuğan yaktan жылы jiller ise, ellenkey munşa yakkanımı, könütünü bizni kütesindir. Yıkılamışa aşıp kapkanı, bugün de biti enikey biz yeribiz, kanat aslarına sığınıp. Şeyingine bir de sulanmasın, biz kaytırбыз birge jıyılıp. Bugün de biti enikey biz yeribiz, kanat aslarına sığınıp. Şeyingine bir de sulanmasın, biz kaytırбыз birge jıyılıp. Biz kaytırбыз birge jıyılıp. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Барлык туган көн ияләрен бәйрәмнәре белән ихластан тәбриклибез.
Саба дулкыннары телевидениесының җырлы бүләк тапшыруына сездән котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз, якыннарыгызны бергәләп тәбрик итик. Ә инде ялларыгыз күңелле үтсен дигән матур теләкләрдә бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз.